Сәлам кызлар, малайлар. Сез әкият тыңларга әзерме? Әзер булсагыз, бүген мин сезгә Кытай халык әкиятен сөйләячәкмен. Ике сыңар, бер кием дип атала ул. Уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Шулай бер шәһәр агае улын ияртеп, урамга йөрергә чыккан. Biraz баргач, ул аксаклый башлаган. Ни булгандыр белмим. Бүген минем бер аягым кыскарак тоела, дигән ул улына. Әти, син бит ике аяңа ике төрле башма кигәнсең, дигән ул. Берсенең табаны калын, икенчесенеке юка, дигән ул. Бигрәкләр дә акыллы инде. Үскәч менән зур галим чыгар, дип уйлаган агай. Һәм малайын өйдән бүтән башмаклар алып килергә җибәргән. Малай өенә кайтып кергән дә, һәм берсе калын, икенчесе юка табанлы башмак күргән. Шул ике сыңар башмакны алып, әтисе янына йөгергән. Әти, булары да моның. Икесе ике төрле икән бит. Кибеттән үк шундый башмаклар алгансыңдыр син, дигән ул. Агай, авыр иттереп сулап куйган да, улы алып килгән башмакларны кигән. Кибетчеләрне ачулана, аксаклый, шәһәр урамы буйлап киткән ул. Менә шулай, дусларым, әтисе белән малайның хатасын аңлагансыздыр инде. Хәзер икенче әкиятебезне тыңлыйбыз. Кәкре каенга терәткән дип атала ул әкият. Яшәгән ди бер бик алдакчы кеше. Кемне очратса да алды ала икән. Тагын үзен акылга санап йөргән бер бай кеше булган икән ди. Шул кеше әйткән: мин шул алдарга очрасам, аны һич тә алдатмас идем, дигән. Көннәрдән бер көнне бу кеше юл буйлап барганда, ни күрсен? Юл буенда теге алдар кәкре каенны терәтеп тора икән ди. Бу бай кеше аның янына килгән дә булай дигән: "Хей, дус, сине алдарга бик оста дип әйтәләр. Кара әле, мине алдый алырсың микән?" дигән. Алдар әйткән: "Хей, нигә сине алдый алмам микән? Бик тиз алдар идем. Ләкин янымда алдар капчыгым юк шул." Бу кеше алдарга әйткән: "Хей, бар тизрәк, алып кил капчыгыңны. Мин монда көтеп торырмын", дигән. Алдар әйткән: "Бик алып килер идем дә, менә бу каен аварга тора шул", дигән. Бу бай кеше әйткән: "Барсана, капчыгыңны алып килсәнә", дигән. Мин кәкре каенны үзем терәп торырмын дип, кәкре каенны терәп калган. Алдар шул китүдән кире әйләнеп килмәгән ди. Бу кеше әле дә булса кәкре каенны терәп тора икән. Дуслар, сезгә кайсы әкият күбрәк ошады? Мин бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау булыгыз!